Исәнмесез, кадерле дуслар, яхшымысыз, хөрмәтле якташлар. Эфирда Себер иле буын тапшыруының киләсе цыгышы. Бүген без Төмән өлкә җәмәгать оешмаларының җитәкчеләре белән Ачир авылына гуманитар миссия белән юл тоттык. Ачир авыл урман арасында, суларында уйный балыклар, язып күзен үртәк тавышлары, сасларында пешкән тияләр. Сыннап та, сас як авыл кешеләренең көн күрмеше табигатка бәйле. Ул аларның бөтен ишәнүсе. Аның өчен аларга һичкайчан ишетелмәгән гавский авыру турында хәбәр аларны уйга калдырды. Yaprak yarıp asırlar yaşatın. Senin vatanın Sibir kanlığın, ömürlükке beyleti yolların. Anlatmasın eniğinin dilin, uylarını yumart kılın. Мен буламын Ринат Хаджи Насыров, Төмән өлкәсендә Милли шураның вәкиле. Сез менә монда Бавылга килеп нидә эшләп торыгыз? Бу авылга без килдек акылым. Безнең оешмада, Яңа ел авылында Табушкидан килгән безнең кунакларыбыз, Ринат Печинский, Лиза Шамсудинова, аннары бүтән оешмаларның җитәкчеләре әйттеләр, что безнең монда авылларыбыз бар, алар бүгенге көнгә авыр хәлдә, аларның бүгенге хөкүмәт ярдәм ителгән дә әйттеләр. Әз генә бездән дә ярдәм булмасмы, шуны сорап бирделәр. Без шуңа шул сорауларга җавап биреп, авыл төмәндә торган эшмәкәрләрне, предпринимательләрне җыеп, бераз генә ярдәм итик дип сорау белән бирдек. Алар безгә каршы чыкмадылар, чын күңелдән ярдәм иттеләр. Инде ул ярдәмлек аркылы біз төмәндә кіріп, ризыклар алып, аларны алдыгы поселкене китердек. Üstür tutar pullarını. Низик уйлайсыз? Ватырларныңгы көн күрмешләрендә күл нидәй урынны алып китте? Безнеңге Индрагүле ул ватырларны асрый торган күл. Анда кешеләр бөтенесе балык табарлар, балыкны ашайлар, балыкты сатып үзләренә ризык алалар. Барлык байлыклары, барлык табышлары алар Индрагүлдән табар. Белмәс кайдан килеп чыкканым да. Хәзер менә ки Гавский авыл дип балык ташый алмыйбыз. Bizde yanvarda gelgenler районной администрациядан официальные лица официально объявили, что бізде Гавская ни у кого не подтверждена. То есть біз білмейбіз, нәрсе бейін соғылы. Немеден улғанын білмейбіз. То ли соғыттан, то ли балықтан, то ли еттен. Аларның гаиләләренең укуларын эшләгән сәнәдә. Барча мусульман
Tümün yerine tesin Yaprak yarıp asırlar yaşatın Senin vatanın Sibir kanlığı Ömürlük Ol rahmet. Kişi iseplep bizde kaçar hürmet kılıp bizge bomuşlar gildirgen üzüntüne rahmet her kaysatıskan. Bizde munda durmuş parat. Bek zor rahmet bilgenimizde. Ava dağlarım sizge uzun ömürler, boylık bilen yaşagan nasip etsin. Bala baklarısınızda rəxərini görüp, sağ selametlik uzun ömürler verip, masayıp şahtan bedenlikle yaşagan nasip etsin. Бердәмлектә, бергәлектә халыкның биттирәге. Килер бер көн, Аллаһ язса, милләтеңнең кирәге. Иң беренче кеше булыйк. Кеше чын мәгънәсендә бәхет, тәүфыйк, сафлык булсын һәр татар гаиләсендә. Яшик бергә, бер милләттә, айырымча беркемне. Горур татар баласы дип әйтсен башкалар безне.